Okey. Үзенең шәкертләренә Гайса булай дип сөйләде. Гөнаһ кылыр өчен сәбәпләр һаман туа торыр. Әмма кешеләрне гөнаһка этәрүчегә кайгы. Шушы кечкенәләрнең берәрсен юлдан яздыручыны муйнына тегермән ташы асып диңгезгә ташласалар, аның өчен яхшырак булыр иде. Кылган гамәлләрегезгә игътибарлы булыгыз. Туганың сиңа карата гөнаһ кылса, аны дусларча шелтәлә, ә инде гаебен танып үкенсә, кичер. Сиңа карата көнгә 7 тапкыр гөнаһ кылып, гөнаһ кылган саен яныңа килеп, мин гаепле дисә, кичер аны. Хаким Гайсәгә рәсүлләр иманыбызны арттырсаң иде диделәр. Аларга җавап итеп, ул булай диде. Сезнең горчит сорлыгы кадәр генә иманыгыз булып, менә бу ефәк агачына тамырың белән кубып, үзеңне диңгезгә күчереп утыр дип әйтә калсагыз, ул сезне тыңлар иде. Җир сукалап яки көтү көтеп кырдан кайткан хезмәтчесенә сезнең кайсыгыз, әйдә, тизрәк ашарга утыр дип әйтер икән. Киресенчә, миңа кичке аш әзерлә дә, билеңне буып, мин ашап эчкән вакытта хезмәт күрсәт. Аннары үзең ашап эчәрсең дип әйтмәссез микән? Кушканны эшләгән хезмәтчегезгә рәхмәт әйтеп тормассыз бит. Шулай итеп, сез дә кушканның һәммәсен башкарганнан соң, без бары хезмәтчеләр генә, нәрсә эшләргә тиеш булсак, шуны гына башкардык диегез. Иерусалимгә барышлый Гайса Самария белән Галилея чиге буйлап үтте. Бер авылга кергән вакытта аңа махаулы 10 кеше очрады. Алар бер читтә туктап калып, Гайса, устаз, кызган безне дип кычкырдылар. Аларны күрүгә ул барыгыз, руханиларга күренегез диде. Тегеләр китеп бардылар, һәм әле юлда чакта ук авыруларыннан арындылар. Арада берсе үзенең савыгуын күреп, кире әйләнеп килде дә, кычкырып Аллаһыга дан шөһрәтләр яударды. Аннары Гайсәнең аягына егылып, аңа рәхмәт укыды. Әлеге кеше Самарияле иде. Гайса аңардан, "Уныгыз да савыкмадымыни?" дип сорады. "Калган 9-ыгыз кайда соң? Аллаһыга рәхмәт белдерү өчен читтән килгән шушы кешедән башка берсе дә кире әйләнеп кайтмадымыни?" Шуннан Гайса аңа, "Тор һәм юлыңда бул. Ышануың савыктырды сине" диде. Фарисейлар Гайсәдән Аллаһы патшалыгы кайчан килер дип сорады. Ул аларга, Аллаһы патшалыгы күзгә күренеп килмәс. Бер кемдә менә ул монда яки әнә тегендә дип әйтмәс. Чөнки Аллаһы патшалыгы сезнең арада дип җавап кайтарды. Шәкертләренә мөрәҗәгать итеп Гайса, "Шундый вакыт килер, Адәм угылы көннәренең берсен генә булса да күрергә теләрсез, әмма күрә алмассыз" диде. Сезгә "Кара, ул анда" яки "Кара, ул монда" дип әйтерләр, ләкин аны күрергә дип бер каяда торып чапмагыз. Адәм угылының пәйда булуы күкнең бер читеннән икенче читенә кадәр ялтыраган яшен яктысы кебек булыр. Әмма аңарчы ул күп газаплар чигәргә һәм бүгенге буын тарафыннан кире кагылырга тиеш. Нух заманында ничек булса, Адәм угылы килер алдыннан да шулай булыр. Ул вакытларда да кешеләр ашаганнар, эчкәннәр, өйләнгәннәр, кияүгә чыкканнар. Нух көймәгә кергән көнгә кадәр шулай дәвам иткән. Шуннан туфан килгән һәм һәммәсен һәлак иткән. Лут заманында да шулай булган. Кешеләр ашаганнар, эчкәннәр, алыш-биреш иткәннәр, чәчкәннәр, төзегәннәр. Әмма Лут Сәдүм шәһәреннән чыккан көнне күктән ут һәм күкерт яңгыры явып аларның барысын һәлак иткән.
Адәм угылы күренгән көнне дә шулай булачак. Ул көнне өй түбәсендә булган кеше өендә әйберләре калган икән, аларны алырга өйгә кереп тормасын. Кырда булган кеше дә өенә кайтмасын. Лут хатыны белән нәрсә булганны исегездән чыгармагыз. Җанын саклап калырга тырышкан адәм аны югалтыр, ә инде җанын югалткан адәм аны саклап калыр. Сезгә әйтәм, ул төнне бер түшәктә яткан ике кешенең берсе алыныр, ә икенчесен калдырырлар. Бергәләп ашлык тарткан ике хатынның берсе алыныр, ә икенчесен калдырырлар. Аның бу сүзләренә каршы шәкертләре: "Хәкимебез, бу хәл кайда булыр?" диделәр. Ул исә аларга: "Үләксә кайда булса, үләксә кышлары да шунда җыелыр", дип җавап бирде.